Исәнмесез мөхтәрәм моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Без сезнең белән бүген такмак дигән төшенчәне карап китербез һәм нинди уен кораллары кулланылган микән такмаклаганда. Әйе, без такмак дигән төшенчәне частушки дип тәрҗемә итәбез. Ләкин аның төшенчәсе чак кына башка, төрлерәк безнең татарда. Такмаклар әйтелгәннәр такмаклаганда, биегәндә, җырлаганда. Мәсәлән, янда ниндидер музыка уен коралы юк икән, алалар нинди дә булса кул астында булган уен коралы. Мәсәлән, шиләк, буш шиләк төбенә бәргәннәр дә һәм такмаклаганнар. Уен кораллар булмаса, хәтта алкышлап торганнар, кул чабып торганнар. Мәсәлән, бас изенә, күз тимәсен үзенә. Бу инде ритм биреп тору. Биегәндә сүз әйтер өчен, бир өчен ритм биреп тору. Кул чабу башка милли уен коралларында кушып такмаклап әйтәләр. Әйткәнемчә, милли уен коралы булмаганда, мәсәлән, гармон булмаганда, төрле кул асты әсбапларын кулланганнар. Менә хәтта шундый шигырь дә уйлап чыгарганнар. Балалар өчен әйтәгезләр, тыңлап китик әле. Кашыктан да ки чыга, пычкыдан да ки чыга, сыбызгылар сызгыра, гармуннар, гуя сыйган бар моңнар. Берсен-берсе уздыра, уста итеп биюченең аякларын кыздыра. Хәтта кирбәләге дә үзенчә җырлый белә. Мандолина, скрипка туктамый бер минутка, флейта, быргы һәм гобой иң кулай курай бугай. Ул барабан, гуя, ою уянган, атлап бара урманнан, килә даң. Һәммәсе дә моң кили, күңел серләрен сөйли. Әгәр дә аңлый белсәң, аларда уйный белсәң, музыка мәктәбендә дәрес калдырмый йөрсәң. Менә шундый кызыклы шигырь. Инде такмакларда тагын нинди уен кораллары кулланганнар соң? Мәсәлән, иң гади, иң кулай уен коралы бу кашыклар. Сез әйтерсез, кашыклар бит рус фольклоры, һәм дөрес тә булырсыз. Ләкин кашыклар ярдәмендә руслар гына ашамый, татарлар да һәм инде безнең күрше халыклар барсында да кашык белән бәйле фольклор бардыр дип уйлыйм. Ләкин кытайлардан башка. Кытайлар кашык белән ашамыйлар, кашык ярдәмендә. Инде тагын бер нәрсә әйтәсем килә. Менә мәсәлән, төрле уен коралларына охшатып әйтү күренеше, такмак әйтү күренеше булган. Мәсәлән, гармоннарга охшатып такмак әйткәннәр. Иңгер-гер күә, иңгер-гер күә, күк. Кубызга охшатып такмак әйткәннәр, мәсәлән, бзи бәт. Мәсәлән, кызлар, егетләр көндез басуга эшкә чыкканда яки аулакта утырганда, үзләре белән музыка уен коралы булмаганда, менә шушылай такмаклап ала торган булганнар. Музыка уен коралларына охшатып. Инде хәтта кашыкка охшатып такмак әйтү күренеше бар. Менә шушы күренешне мин хәзер сезгә бергәләп тыңларга тәкъдим итәм. Бездә кунакта бүген яңадан Илнар Сафин. Без бергәләп аның белән менә шушы кашыкка охшатып такмак әйтү күренешен әйтербез. Әйдәгез әле, тыңлап китик. Сездән бер җыр, бездән бер җыр, айтырдыр танда. Караклашы җырларга айтырдыр танда. Караклашы җырларга айтырдыр танда. Ничек сезгә? Менә шулай такмак, менә шушы җыр инде ул, әйе, такмак әйтү күренеше.
Шушының белән сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.